Нурулла хәзрәт, ассаламу алейкум. Бүген без сөйләшәбез күз тию, сихер, бозымнар турында. Инде беренче сорау, күп кеше сихер, бозым, күз тиюне төрле әйбер ди, кемдер әйтә инде аны. Булар барысы да сихер диючеләр бар. Тегеләр инде шуның төрләре генә диләр. Аерып күрсәтә аласызмы? Күз тию нәрсә, сихер, бозым? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Чыннан да кешегә зыян килә торган билгеле бер әйберләр бар. Зыян китерә торган. Коръәни Кәримдә шушы зыян китерә торган өч әйбер турында әйтелә. Фалак сурасында. Инде иң беренчесе зыян килү ул караңгылыкның зыяны. Бу кешегә физик зыян килә. Мәсәлән, урлыйлар, талыйлар, башына сугалар, кыйныйлар, үтерәләр. Бу физик зыян. Бу инде җинаятләр. Бар шулай ук сихер зыяны. Бу инде Коръәни Кәримдә әйтелгән, шушы тиеннәргә эрүче кеше дип инде сихерче турында әйтелә. Ва мин шарри нафаthati фил уқад диелә. Һәм ва мин шарри хасидин иза хасад. Өченче зыян бу көнчелек, хәсәтлек. Димәк, менә гомумән алганда кешегә килә торган зыянны без шушы өч әйбергә бүлеп карый алабыз. Һәм әлбәттә инде бу өч әйбердән дә саклану чаралары төрлечә була. Беренчедән, әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә без сыгынабыз. Саклаудан бертен начарлыкта Аллаһ Тәгалә сакласаң иде дип аннан сорыйбыз. Шул ук вакытта бу начарлык килгәндә алардан дәвалану усуллары төрле була. Төрлечә дәваланабыз. Мәсәлән, әгәр синең инде урманда Нисендереп куйман хәзер. Без дәвам итә алабызмы әле? Булдымы? Шушы зыянлар килгәндә аларның дәвалану усуллары да төрлечә була. Мәсәлән, әгәр дә сине таласалар, акчаны урласалар, син бит эшкәргә бармыйсың. Син полициягә заявление язасың, гариза язасың. Менә шул әйттем инде. Димәк, менә шушы өч төрле зыян бар дидек. Һәм безгә инде иң теге без әзер булмаганы, мөгаен ул безгә күренми торган зыян. Сихер, бозым дип әйтәбез инде һәм башка әйберләр. Сихер, бозым, күрәзәчелек, астрология, гороскоп, булар бөтенесе бер әйбер. Булар бер-берсе белән, бер нәрсәсе белән дә аерылмыйлар. Шуңа күрә белый магия, черный магия, андый нәрсә юк. Алар бөтенесе кара. Бөтенесе дә кара магия, бөтенесе дә начар әйберләр. Менә шуның өчен бездә кай вакытта бу талчык китә. Мәсәлән, әгәр дә күрәзәче сиңа файда китерә икән, димәк аның нинди зыяны булырга мөмкин дип уйлый кеше. Күрәзәче файда китерергә мөмкин, мәсәлән, югалган әйбереңне әйтеп утыра ул сиңа шулай бит, иреңне кайтарырга ярдәм итә. Балаңны начар юлдан, мәсәлән, коткарырга ярдәм итә, ул сиңа берәр нәрсәне бозып бирә дә берәр суны дип әйтик инде. Күп кешеләр шулай сихерчеләргә барып, үзләренең менән ниндидер проблемаларын хәл итәләр. Һәм дә бу очракта шушы сихерчеләр, алар булышалар вакытлыча гына. Ахыры барбер начар бетә. Шу аларның ярдәменә. Алар кеше моны сизми башта уйламый, ләкин ахырдан начарлык килгәндә дә ул миндә гаептер дип уйлый. Гаеп анда бар әлбәттә, ләкин гаеп нинди? Сихерчегә барган өчен. Әмма сихерченең бу очракта бернинди дә файда китерми шушы кешегә. Кай вакытта, мәсәлән, алар синең авыруыңны дәваларга мөмкиннәр, ләкин ул авыру вакытлыча гына дәвалана. Аннан соң кире кайта. Тагын барырга мәҗбүр буласың син шул кеше янына. Син инде бу сихерчегә бәйләнгән булып чыгасың. Менә шулай итеп, аларның максаты сихерчеләрнең кешегә ярдәм итү түгел. Аларның максаты кешеләрне үзләренә бәйләү, Алладан кешене аерып, шайтанга бәйләү. Кеше шайтаннан ярдәм алсын, Алладан түгел. Аллага мөрәҗәгать итмәсен, сихерчегә мөрәҗәгать итсен, багаучыга һәм шундый кешеләргә. Шуңа күрә аларның максаты шундый. Һәм алар бушка да эшләргә мөмкиннәр. Кемдер әйтә, ул бит акча алмый ди, яки сорап алмый ди. Бу сихерчене изге дигән сүз түгел, аның максаты акча эшләү түгел, аның максаты сине кафирлеккә төшерү. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кеше дә күрәзәчегә барса да, аның 40 көн намазы кабул булмый ди. Әгәр ул аңа ышанса, ул кеше кафир була ди. Иманнан, диннән чыгып киткән була ди. Шулай итеп, безнең бит инде күп кеше әлбәттә барып кына кайтмый, барып ышанып кайта. Аның ярдәме бар ди.
Сораштырулар буенча 46% татар халкы сихерчегә, имтимчыга мөрәҗәгать иткәннәре бар. 46%. Әлбәттә, күбрәк инде әлбәттә хатын-кызлар бу очракта йөриләр. Менә шулай итеп, булар бөтенесе бер әйбер булып саналалар. Кемне нинди генә без санап киткәннәрне исәптә тотсаң да, булар бөтенесе бер әйбер. Аларны аермыйбыз. Карага, акка, күрәзәтче, сихерче, теге бызамы ул, дәвалыймы ул, әгәр дә ул дин юлы белән эшләмәсә, булар бөтенесе дә шайтан юлы булып санала. Ләкин булардан аерылып тора, без әле генә әйткән көнчелек, хәсәтлек. Бу сихергә керми бу. Көнчелек ул ничек эшли ул? Кеше әйберен күрәсең дә, бу кешенең бу әйбере юкка чыкса иде дип уйлыйсың. Менә бу көнчелек була, хәсәтлек була. Бу очракта инде ул теге кешегә зыян килә. Монда инде дугадан башка, Аллаһ Тәгаләгә зикр кылудан башка сине бер нәрсә коткара алмый. Бу очракта күз тиям ул кешегә ничек? Күз тию түгел, бу көнчелек бу. Күз тию икенче була. Бу көнчелек. Монда теге кешенең сиңа теләгән зыяны төшә. Зыян теләү була кешегә. Бу хәсәтлек, көнчелек дип атала инде. Бу очракта бары тик әйтәм бит, менә шушы дагалар кылып, Коръәннәр укып калган өчен сакланып йөри аласың. Бар күз тию, монысы бөтенләй икенче әйбер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әл-гайну хаккун" ди. Күз тию ул ди хаклык, хак ди, дөрес ди. Күз тию ничек була? Аның эшләү принцибы була ярак. Кемнеңдер бер нәрсәсен күрәсең дә сакланасың бу әйбергә. Менә шул күз тию була. Нишләп күз тия, нишләп син бу әйбер белән сакланганнан соң теге кешенең ул әйбере ватылырга, бызларга тиеш, яки янда кешесе авырып китәргә тиеш. Син ул матур әйберне күрәсең, яки кешене күрәсең дә сакланасың, әмма шушы матурлыкны барлыкка китергән Алланы искә төшермисең. Менә шунлыктан Аллаһ Тәгалә теге әйберне, син сакланган әйберне бызып куя, ватып куя. Бүтән сакланмасын дип. Мине онытып дип. Без бит мәсәлән киләбез икән бер инде галереяга, картиналар карарга. Карале, о, нинди картина, кара нинди әйбәт, нинди матур. Без бит аңларга тиешбез. Картина үзе матур түгел. Ясаган кеше гений. Бу картинаны. Ул аны тагын ясый ала, кирәк булса. Менә монда да шулай, әгәр дә без матурлык, кызырлык күрәбез икән, без нәрсә дибез? Субханалла, машалла дибез. Менә шулай иткәндә күз тими. Моның максаты нәрсә? Аллаһ Тәгалә шулай иткән. Аллаһ Тәгалә ясаган бу әйбер үзе матур түгел. Шуңа күрә кай вакытта әти-әниләр үз балаларына күз тидерәләр. Карале, ой, кара субханалла дип әйтмиләр алар. Кара ничек матур икән диләр, кая тегеләй булай икән диләр. Үзеңнең мәсәлән әйбереңә күз тидерәсең. Әйтик кай вакытта машинаңны биклисең дә китеп барасың, бер берлап карыйсың да, кара бигрәк матур инде дип уйлап кына куясың. Килеп җитәсең, берәрсе кырып киткән була. Яки кайтып барасың, үзең кырып берәр каялыгып китәсең. Менә шулай итеп, сакланган вакытта гел Аллаһ Тәгаләне исәптә тотарга кирәк. Монысы икенче әйбер. Менә бу шуңа күрә аларның аермалары төрле һәм менә бу күз тию, хәсәтлек алар сихергә кермиләр. Шу кешеләр ул кешеләрне сихерче дип әйтә алмыйбыз. Сихерче ансы аерым шайтан белән эшли торган эш инде. Менә күз дигәнне инде сиңа кемдер сихер ясаганын мәсәлән, кайдан белергә була? Синең эшең уңышлы бармый башлыймы? Гадәттә тормышта гадәти булмаган әйберләр барлыкка килә башлый. Мәсәлән, син авырыйсың, таба алмыйлар. Диагноз куя алмыйлар, нәрсәдән авырганыңны. Яки дәвалыйлар, әмма дәвалап бетерә алмыйлар дип әйтик инде. Йокың югалырга да мөмкин синең. Тынычсызлык барлыкка килә. Депрессиядә бер туктаусыз киреп китәсең, чыга алмыйсың дип әйтик инде. Һәм башка шундый гайре табигый хәлләр синең белән була башлый. Кай вакытта мәсәлән, ир кеше яки хатын-кыз мәсәлән, кайта да мин гаиләдән китәм ди. Сәбәп юк китәргә. Нишләп китәсең? Үзе дә аңлата алмый. Менә бу очракта инде шундый уйларга кирәк, сихерме яки нәрсә монда күз тиюме булган дип. Аларның буларга мөмкин симптомнары бер төрле. Күз тию белән мәсәлән сихернең. Ләкин инде эшкәргән вакытта ул күренә. Бер төрле эшкәрелә ул, икесе дә дип әйтик инде, күпчелек очракта. Кай вакытта сихер өчен аерым Коръән аятлары укыла. Күз тигән вакытта мәсәлән җиңелрәк бер нәрсә эшләүдә җитеп тора, мәсәлән, кай вакытта юынуда җитә. Гөсел алулар юынуларда, яки тызлы сулар белән юынулар җитеп тора, эшкәрелгән сулар белән. Әмма инде сихердә мәсәлән ул вакытта ешрак, күбрәк кулланыр эшләргә туры килә, алай гына түгел. Сихерне эзләргә туры килергә мөмкин. Ягъни мәсәлән синең иеңгә берәр кая сихерен ташланган булса, аны инде табырга кирәк була. Аны тапмыйча мәсәлән ул сихер китмәскә, бетмәскә мөмкин. Менә шулай итеп, эшкәрү юлы белән дип әйтик, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү юлы белән алар дәваланалар.
Әмма инде белергә мөмкин менә әйткәнебезчә шушы ниндидер гайре табигый хәл кеше үзе сизеп ала аны. Кеше үзенең табигый халатын белә, нормаль халатын дип әйтик. Әмма теге үзе сизеп ала икән шушы берәр нинди үзгәрешләр үзендә дип әйтик, шикләнергә мөмкин. Бар кайбер кешеләр чыннан да бер туктамый үзләрендә сихер дип уйлаучылар да бар. Аларга инде киләләр, хәзрәтләр әйтә, синдә бер нәрсә юк ди, тынычлан ди, оныт дип. Алар һаман юк дип андый уйлаучылар да бар. Шуңа күрә үзеңне артык миндә шундый икән, миндә бу әйбер икән дип тә алай итеп борчылырга кирәк түгел. Шулай ук тормыш идеальны бармый. Әгәр тормышта бер сынау чыга булса, ой сихер күз тигән дип нәтиҗә чыгарырга ашыгырга кирәкме? Чөнки сынаулар була тормышта, шулай ук. Әмма инде бу сынауларны җиңгә алмасаң, үтми торган булса, яки синең ничектер ул бер авырлык китерә торган булса, әйтәм бит, гайре табигый булса, бу очракта инде уйланырга кирәк. Кайбер вакытта кешеләр үзләрендә сихер барлыгын белгәч, я сихер бар дип уйласа, күз тигән булса инде беренче шитеп дин әһелләренә түгел, шул күрәзәчләргә китәләр. Кем миңа сихер салды икән, кем сала икән дип. Бу икләтә дөрес булып чыга. Бу беренчедән син сихереңне битермисең шушы усул белән. Икенчедән үзең генах ясыйсың. Әле генә без әйткәнчә, ярдәм аласы урынга Аллаһ Тәгаләдән син кәфирлеккә төшәсең аларга ышанып. Бер сихерченең сихерен икенче сихерче бетерә алмый. Алар икесе дә әйткәнебезчә бер якта эшлиләр алар. Алар мәсәлән берсе икенчесенең вакытлыча гына бетереп торырга мөмкин сихерен, ана соң яңадан кайта. Аларның максат икесенеке дә бер. Шуңа күрә әгәр син бу сихердән сихер белән файда алсаң да, син барыбер кәфирлеккә төшкән булып торасың. Шуңа күрә сихерне бозымны син бары тик дин юлы белән генә хәл итәргә кирәк. Аннан соң әгәр дә син багучыга барасың икән, бу сихер кемнән икәнен белергә. Моның дөресен генә әйткәндә, кемнән икәнен белүе әллә ни мөһим дә түгел. Безгә бит дәваланырга кирәк. Мәсәлән, кеше авыру йөрткән, грипп. Уларны кая йөрткән? Бу мөһимме? Мөһим гриппны дәваларга. Кая йөрткәне хәзер мөһим түгел инде. Ул кая да йөрергә мөмкин иде аңа. Менә шуңа күрә дә дәвалану мөһим һәм моны булдырмау мөһим. Шуңа күрә дә багучыга барганнан соң кемне эшләгән икәнен сорауның бик әһәмияте юк. Һәм багучы 100% очракта, ким дигәндә 99,9 очракта багучы әйтәчәк нәрсә ди? Синең якын кешең ди. Ул әйтә, ирең, туганың, абыең, әтиең, әниең, дустың, апаң, сеңлең, коллегаң эштәге ди нәрсәгә? Алар белән араны бостан өчен. Син алардан шикләнеп, араларыгызны бозып, аның белән дуслашмыйча йөрсен өчен эшләнә ул. Багучы шулай дип әйтә. Ул бер вакытта әйтми, әнә фәлән теге чит кеше дип. Ну чит кеше сихер дә ясамый, инде сыра дөрес сиңа чит кеше кемгә кирәк инде син. Ләкин әлбәттә менә шушыларны белеп алу дип әйтик инде, бу очракта сихерне битермичә генә түгел, битерми генә түгел, якыннар белән араны да зәргә мөмкин. Әйттек бит инде бу кеше, күрәзәче сихерчеләр, алар кешене шайтанга якын айта дигәнме? Үзләре никадәр гынах эшли, моны бит инде гомер буена юып битермәслек гынах. Бу гынах юылмый. Чөнки сихерчелек белән шөгыльләнү бу кәфирлек булып санала. Кем моның белән шөгыльләнә, белеп, аңлап дип әйтик инде, бу кеше диннән чыгып китә. Бу мөселман түгел бу кеше. Мөселман булмый икән, монда гынах турында сүз бармый. Бу кеше инде мәңгелек тәмухта дигән сүз. Монда гынахны юу турында сүз бармый. Аңа гынахны бетерер өчен ислам кабул итеп, дингә кайтып, бу эшеннән ваз кечергә кирәк. Ягъни ул кеше диннән чыккан була. Шунысын да әйтергә кирәк, сихер белән шөгыльләнүче кешеләр, алар үзләре белергә мөмкин, сихер белән шөгыльләнгәннәрен, белмәскә мөмкин. Шайтан белән турыдан-туры элемтәгә чыгып, теге контракт төзүчеләре бик сирәк. Гадәттә алар ниндидер тавышлар ишетәләр. Кай вакытта бу тавышларны миңа Алла әйтә дип тә алар бутыйлар алар. Аңламыйлар үзләре дә. Нәрсәдер күрә башлыйлар алар. Менә Аллаһ Тәгалә миңа моны күрсәтә дип әйтергә мөмкиннәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, сез күргән бөтен теге мөгъҗизалар ул ди Алладан түгел булмаска мөмкин ди. Ягъни әгәр дә күрсәгез ди, оча торган кешеләрне, судан барган кешеләрне ди ашыкмагыз ди, ул кешеләрне теге әүлия дип анда ниндидер мөгъҗиза дип атарга ди. Карагыз ул кешеләрнең гамәлләренә ди. Әгәр дә ул кеше намаз укымый икән, диндә түгел икән, димәк бу шайтан галәмәте булырга мөмкин. Шайтан ярдәме кешеләрне шушы кешеләргә җәлеп итәр өчен. Менә шуның көчендә инде алар үзләре дә белмәскә мөмкин кайчагында үзләренең шайтанга эшләгәннәрен. Шуңа күрә белем кирәк, гыйлем кирәк бу очракта. Һәм сихердәгә өйрәнеп була. Мәсәлән, әйтәләр, мин потомственный диләр, теге нәселдән килә безнең анда шушы имчелек, томчылык диләр. Өйрәнергә була, нәселдән килү мәҗбүри түгел. Бу очракта син дә мин дә өйрәнә алабыз аны. Моның өчен нәрсә кирәк? Җаныңны шайтанга сатырга кирәк.
Һәм шайтан сиңа күпмегә сатсаң син җаныңны, ничек тирәнгәрәк китсәң, шуның кадәр күбрәк сиңа шайтан ярдәм итәргә мөмкин. Һәм инде син дә күрә башлыйсың, син дә дәвалый башлыйсың, ләкин син үзеңдә көферлеккә төшәсең һәм кешеләрне дә адаштырган булып саналасың бу очракта. Әле бит әйттек, мәчетләргә килеп эшкертергә була дидек, дұғалар булышмаган очраклар бармы? Бар. Дәгалар булышмаган очраклар бар, бу кайсы очракта? Кеше үзе ышанмаса. Әгәр дә кеше үзе ышанмый икән, үзе дингә аны мәсәлән эшкертергә нитергә мәсәлән стрәп килгәннәр икән анда дип әйтгәндә булышмаска мөмкин. Чөнки бу очракта кешенең бит эшкертелгән кешенең дип әйтгәндә иманлы булуы да шарт. Аллага ышанган булуы шарт. Кай вакытта менә кешеләр киләләр эшкертергә мәчеткә. Мин эшкерегез әле диләр. Син әйтәсең, ярар, мин сине эшкерәм, ләкин бит син бер атнанан тагын киләсең. Нишләп ди? Чөнки син яулык бәйләп йөрмисең. Бер атнанан сиңа тагын күз тия. Син хәрәм ашыйсың, сиңа тагын шайтан керә, зыян килә. Син намаз укымыйсың, син Аллаһ Тәгалә сакламый шайтаннан идән. Яклар алдыннан дога укып ятмыйсың син. Тагын шайтан кагыла сиңа. Син бит инде хәзер теге сетевой маркетинг шикелле инде бу. Бер туктамый син миңа бәйле буласың. Атнага бер тапкыр, айга бер тапкыр гел йөгереп торасың, килеп торасың минем яныма. Шуңа әйләнә бу. Шуңа күрә кай вакытта эшкергәннән соң теге кешеләргә әйтеп тә куясың. Инде үзегез әгәр дә менә минем киңәшләрне үтәмәсәгез, бүтән килеп йөрмәгез дип әйтеп куясың кайчагында. Сезгә еш киләләр. Мин үзем еш эшкермим болай. Менә шушыларны күргәннән соң инде дөресен әйткәндә алынып теге эшкерәсе дә килми. Аннан соң эшкергән кешенең үзенә дә зыян килә. Мәсәлән, әгәр дә син шайтаннар белән эшләсәң, кешедән шайтан чыгарсаң дип әйтгәндә, я булмаса бызымнарны, сихерләрне эшкерә торган булсаң, бу очракта шайтаннар синнән үч алырга мөмкин. Алар сиңа каршы ниндидер хәйлә кырырга мөмкин. Башка шайтаннар белән элемтәгә кереп, сиңа зыян китерү юлларын табырга мөмкиннәр. Шуңа күрә кеше эшкергән кеше ул инде үзен шушы юлда корбан итәргә әзер булырга тиеш. Гадәттә бу олы кешеләр була, яшь кешеләр булмый. Ул кешеләр еш авырыйлар, еш хәлсез булалар алар үзләре дә мондый чиракта. Шуңа мондый кешеләр кирәк. Мондый кешеләр бик кирәк. Ләкин мәсәлән шәхсән мин үзем әле алай буларга теге әзер түгел дип әйтәсем килә инде. Балаларны мәсәлән эшкереп алырга булса, анда күз тигәннән икәннән ансы инде аның мөмкин. Ләкин менә теге зур сихерләр булса, я булмаса шайтаннар белән кеше саташкан булса, бу очракта инде аның махсус кешеләре бар Казанда, мин шуларга җибәрәм. Сихер салган әйтәләр бит инде бумеранг законы бар диләр. Кемдер сихер сала да, шушы бузыклык аңа киләдән кайтамы? Үзен. Сихерләгән кешенең үзенә шул ук сихерлек әйләнеп кайтмаска да мөмкин, ләкин башкасы кайтырга мөмкин. Мәсәлән, бар сихерләгән очракта бар ике кеше. Сихерче, сихерләүче бар. Бу әйттек, бу кафир бәндә инде. Бу кеше гадәттә нәселсез була ул. Бәхетсез була гадәттә. Ул үзе дә хәсрәттә, авырлыкта үлә андый кеше. Ул бәхет күрмәй, сихерче кеше. Ләкин бар сихерчегә заказ биргән кеше. Мәсәлән, сихерче бит үзе бөтен кешегә сихер кылып утырмый. Килә дә бер кеше әйтә, менә миңа теге кешегә сихер кылырга кирәк ди. Бу да шушы сихерче хәленә төшә. Ахыр чиктә. Шушы сихер аның үзенә кайтырга мөмкин. Мөмкин башка зыян килергә. Ул үзенең нәтиҗәсенә барбер ирешмәячәк, теләгән нәтиҗәсенә, бәхет күрмәячәк ул. Шундый мисал, мәсәлән, кызлар егетләрне караталар сихер белән. Сихерлиләр ашаталар, эшертәләр егеткә. Егет шушы кыз янына килә, аның белән була. Ләкин алар гел кычкырышалар. Бу егет әллә ничә тапкыр чыгып китә идән. Төн уртасында чыгып китә. Аннан кире кайта. Җылый. Ни теге кыз бәхетле түгел, ни бу егет бәхетле түгел. Егет әйтә, мин синнән китер идем, китә алмыйм ди. Мин сине яратмыйм да ди. Ләкин аерыла да алмыйм мин синнән ди. Ягъни бу кеше азаплана. Шуңа иттереп сихерләгән очракта барбер син үзеңнең нәтиҗәңгә ирешә алмыйсың. Һәм син барбер үзеңдә бәхетсез буласың. Шуңа күрә ким дигәндә башка усул белән ул зыяны сиңа аның кайтачак. Сихергә заказ биргән кешенең дип әйтгәндә.
Шуңа күрә аның әйтәм бит, нәтиҗә бирми ул, бернинди файда бирми. Ул теге тыштан күренеп торса да, җиңел генә хәл итәм проблеманы дип, чынлыкта проблема хәл ителми. Менә бер танышларның машинасын урладылар. Алар бардылар багучыга. Багучы әйтте: "Машинагыз сезнең Казанда, йөри, барсы да әйбәт ди. Нәрсә? Хәзер мин куанырга тиешме инде минем машина Казанда йөри дигәнгә? Миңа бит машинаны алып табырга кирәк, шулай бит. Миңа әйтсен, ул шунда барып ал, машина шунда тора ди инде. Ул бит аны әйтми, машинагыз Казанда ди, тегеләй була иде. Бу әйтә, акча түләп чыгып китәләр, мин информация, мәгълүмат алдым дип, ләкин бу мәгълүмат сиңа файдасыз. Шуңа күрә гадәттә файда бирми бу әйберләрнең берсе дә. Шуңа күрә алар үзләре бәхетсез булалар. Сихер нәселдән нәселгә күчә аламы икән? Сихер нәселдән нәселгә күчә. Ләкин бу чиракта сихер дә түгел, сихернең зыяны күчә. 7 буынга кадәр барырга мөмкин ул. Мөмкин. Шуңа күрә аның зыяны бар. Нәселдән нәселгә күчә, ниндидер, мәсәлән, синең бабаларыңның кылган бер гөнаһы ниндидер. Кешенең рәнҗеше дә мәсәлән анда. Һәм башка шундай әйберләр. Шуңа күрә буларны инде сак булырга кирәк. Чыннан да мондай әйберләр белән зыяны шергә мөмкин балаларга да, аларның балаларына да. Рәнҗеш дигәннән кеше бит ул төрле кешеләр бар. Кемдер дә коркый, бу инде гына корган кешенең үзенә булаймы? Кемдер мәсәлән ана кеше баласының берәр нинди эшләгән эшенә түзә алмыйча еларга мөмкин. Һәм үзе теләмәстән ананың күз яше балага төшергә мөмкин, рәнҗергә мөмкин. Бу очракта ничегрәк килеп чыга? Монда ананың гаебе бармы? Теләми бит аны. Рәнҗеш дип әйтгәндә, бу менә кешегә килә торган икенче бер зыян. Монсы теге күз тиюдә түгел, хәсәтлек тә, көнчелек тә түгел инде. Ул төшә. Ләкин ул күбрәк бәйле дуга белән. Шушы рәнҗеш дип әйтик. Кешенең рәнҗиде кешегә, рәнҗи нәрсәгә? Нахакка зыян күргәндә кеше рәнҗи. Әгәр дә ул тик торганда сәбәпсез рәнҗесә, ул рәнҗеш түгел ул. Бу кеше авыру. Әгәр дә инде чыннан да аны бу кешене рәнҗиттеләр, мазлум булды ул, һәм ул әлбәттә инде күңеленнән дуга кыла. Я булмаса теле белән дуга кыла. Менә бу очракта инде рәнҗеш төшә. Ата-ананың дугасы балага төшә дибез, кабул була дибез. Шуңа күрә ата-ана ничек кенә баласы аңа авырлык китерсә дә, начар сүзләр белән сөкмәскә тырышырга кирәк. Киресенчә яхшы сүзләр белән дуга кылырга кирәк. Баланың үзгәрү мөмкинчелеге бар, булай әйткәндә. Ләкин әгәр дә инде рәнҗесәң балаңа, начар сүз белән дуга кылсаң, бу балаңа синең дугаң шундук төшә һәм балаң зыян күрәчәк. Инде ул тәүбә итеп гафу сорап килгән очракта да килгән зыян калырга мөмкин. Шушы балаң өстендә. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк әти-әниләргә, балалары рәнҗеткән, өпкәләткән очракта да. Һәм бик сак булырга кирәк балаларга да, әти-әниләрен өпкәләткән, рәнҗеткән очракта тормышлары бозылырга мөмкин. Бик озакка, үзләренеке генә түгел, балаларныкы да бозылырга мөмкин. Әти-әнинең ризалыгы бик мөһим. Күз тию турында шулай бит инде күзне бер кеше дә күзем күзенчә әйтми бит инде. Бу ялгыш кына теге субханалла машалла дип әйтмичә генә карый да күз тиеп китә. Менә бу күз тидергән кешегә гөнаһсыз буламы? Ул бит аны теләмәде. Күз тидергән кешегә гөнаһ булмый. Ләкин күзе каты булган кешеләр үзләре моны белергә тиеш, күз тидергәннәрен. Һәм кешенең әйберләре белән сакланудан алар шуңа күрә сак булырга тиеш. Мәсәлән, яңа бала туганда. Кеше белә икән, үзенең күзе каты икәнен, күзе каты диләр андый кешене. Карамасын ул балага. Бар андый кешеләр минем үземнең дә булганым бар, исемнәр кушканда арадан бер кеше әйтеп куя. Ой, минем күзем каты, күрсәтмәгез миңа ди. Карамыйм ди. Мен үзе белеп тора ул аны. Менә шуңа күрә үзе белеп ул кеше инде тегендә монда күз чиреп йөрмәсә әйбәт булыр иде. Әгәр дә ул үзе белсә. Күз тидергән кеше шулай ук менә бу дини алымны үзенә өйрәнсен. Субханалла, машалла, ла хаула ва ла куввата илля биллах дигән сүзләрне белеп, гел әйтеп торса, зыяны тими башлый аннан соң, Алла бирсә. Ләкин бик каты күз тигән очракта мөмкин шушы күз тидергән кеше тәһарәт ала. Шул су белән аннан соң юалар кем күз тигән шуны. Менә ул файдасын китерә андый очракта инде. Әгәр дә беләләр икән кем күз тидергәнен инде, менә шулай эшләп дәваларга мөмкин. Әйтик, кеше үзендә күз тигәнен яисә сихерләгәннәрен белеп алды. Менә беренче эш итеп нишләргә? Ул хәзрәткә чыгып чабыргамы, эшкерүчегә чыгып китергәме? Әйе, эшкерүче хәзрәт шул алар бер кешеләр инде, дин белән эшләүчеләр дип әйтик, Коръән аятлары белән, дугалар белән эшләүчеләр.
дин кушкан ысуллар белән эшләүчеләр дип әйтик, аларга барырга кирәк иң беренче чиратта. Чөнки дини ысулдан башка бер нәрсә ярдәм итми. Монда инде хәзер кемдер әйтергә мөмкин. Ул хәзрәт шуңа күрә ул үзенә кеше чакырып утыра дип инде теге. Грубы теге торфа гына әйткәндә клиентларны үзләренә тарталар инде булар дип. Юк, эш монда клиентлыкта түгел. Хәзрәткә әгәр дә эш күрүчеләр теге килмәсәләр, хәзрәткә әйбәтрәк. Рәхәтрәк аңа. Ул авырулар белән, ул сихерләнгән кешеләр белән, башлары киткән кешеләр белән, монда акырып елап утырган кешеләр белән беркемнең эшлисе килми. Монда сүз бара тик аларга ярдәм итү турында. Һәм әлбәттә эш кергән өчен анда сиңа кеше акча тотып килми, менә рәхмәт ярдәм иттегез дип. Кай вакытта әлбәттә эш кергән хәзрәт тә ул теге акча сорамый инде ул. Миңа бу бирегез дип. Ләкин шунысы да сәер. Кеше дә эш кергәннән соң, ярдәм алганнан соң акча бирергә ашыкмый ул, садака бирергә. Мин хәзрәткә сорап әйтүем түгел, дөрес аңлагыз. Кай вакытта менә кеше бит бер аяк авыртан, табибка бара ул. Мәсәлән, табибка керер өчен түлисең 1000 караган өчен генә. Аннан соң түлисең үзе өчен. Аннан соң түлисең тегесе монсы өчен. Операция өчен түлисең. Аннан соң дары аласың, аны дәваларга шулай бит бик күп акча китә. Кай чакта авырткан җиреңне хәзрәт эшкәреп җибәрсә, сен аңа 50 сум бирәсең дә, Аллага шөкер, менә садаканың әзе күп юаның дип китеп барасың. Шулай бит. Монда бу кешеләрнең мөнәсәбәте шундан күренә дип әйтик инде. Аларның рәхмәтлелеге. Тагын бер тапкыр әйтәм. Бу акча сорау түгел, бу монда эш ында түгел. Хәзрәт кешегә, эш күрүчегә мондый кешеләр кимерәк булган сайын әйбәтрәк. Хәзрәткә күңеллерәк никахта утыру, исем кушу, шулай бит инде дәрес бирү, аңа күңеллерәк, адекват кешеләр белән утыру аңа күңеллерәк. Тегеләр белән утыруга караганда. Кай вакытта эшкәрәләр, Коръән укыйлар 2 сәгать буе, 4-5 сәгать буе укыйлар, бер туктамый, мәсәлән, җинләнгән кешеләр белән. Ул укыган кешегә әллә ул 4-5 сәгать бер урында утыру күңеллеме? Беркем утыра алмый 4-5 сәгать бер урында. Телевизор алдында утырып булмый. Ара башлыйсың, торып иреп киләсең. Менә шуңа күрә дә аның эшендә түгел. Эш монда кай вакытта кешенең үзенең дә рәхмәтле булуында, шуның турында сүз бара. Ул үзе дә рәхмәтлеме, юкмы, һәм ул үзенең рәхмәтен ничек күрсәтә. Шуннан да тора шунда әйберләр. Кай вакытта теге әйтәм бит, рәхмәтле булуга керә шулай ук хәзрәтнең киңәшен тотуда. Инде син хәзер туры юлга бастың икән, инде хәзер дөрес итеп яшә. Менә бер егет бар иде шулай, онкология белән ята иде ул. Аны больницадан кайтарып җибәргәннәр иенә. Аңа әйткәннәр, бар иенгә кайт, син үләсең дигәннәр. Монда үлмә, өйдә үл дигәннәр инде. Бу егеткә 30-нчы генә яши иде әле. Бу инде әйтте, әйдә эшкәрегез, мине дә дин белән генә булышырга мөмкин. Хатыны инде безнең диндә түгел иде, ислам кабул итеп никахлар укытты, балаларына исемнәр куштырды, үзе инде намазга өйрәнде. Эшкәрегә хәзрәт чакырды хәзер. Моның янына хәзрәт килде, 7 тапкыр, 7 көн анда 7 ясиннәр әйтеп эшкәрдән итте инде. Бу кеше терелеп чыкты. Аякка басты ул. Үлегез дип әйткәннәр иде. Бу кеше аякка басты. Метастазлар туктады, исән сау җири, хәзер эшли, ләкин нишли? Эчә, тарта, намазын укымый, лекеге тормышына кире кайтты. Ягъни, менә шунысы да бар бит әле. Монда хәзрәт булышмый, монда булыша Аллаһы Тәгалә. Һәм инде бу кеше хәзер тагын авырып китеп, теге хәзрәткә барса, булышмаска да мөмкин. Рәхмәтле булу дигән нәрсә бар. Аллаһга беренче чиратта. Һәм тагын бер очрак. Бер кыз аварияга эләккән иде. Бер ай яткан комада. Әйттеләр, хәзрәт килеп укып ала әле ди. Килдем, укыдым да инде шул көнне күзенә чыккан бу кыз. Бу әтиәниләр өчен инде көтелмәгән шатлык. Кара әле, менә бит дин теге ничек хугач булышты ди. Икенче көндә киләләр хәзрәт, инде хәзер өметләнәләр. Хәзер хәзрәт килеп укыган сайын хәле яхшырыр да аякка басыр диләр. Килдем икенче көндә дә әтисе әйтә. Германиядән дару кайтарткан идек ди. Яхшы дару менә шул булышты ди. Алла булышты дими? Коръән булышты дими? Шушы дару булышты ди. Мин шуннан аңлап алдым. Әйтәм, инде хәзер безнең эшкәрүләребез булышмас. Чөнки Аллага рәхмәт итәсе урынга алар инде даруга рәхмәт итә башладылар. Чыннан да күп генә инде эшкәрсәк тә бүтән алга китеш булмады. Ул кыз да үлеп китте. Күп генә ятканнан соң инде үлеп китте. Менә шуңа күрә Аллага рәхмәт итәргә, рәхмәтле була белергә кирәк. Һәм рәхмәтле булуга керә ул теге садака бирү генә түгел, ә инде киңәш тотуда, Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәре белән яшәүдә. Абыстайларга бар бәрәбер.
Абыстайларга абыстайлар барырга мөмкин. Хатын кызга йөрергә мөмкин инде. Абыстайлар да тегердә чын абыстай, чыннан да динле, яулыклы дип әйтгәндә икән, барырга мөмкин. Ирләр дә барырга мөмкин, әгәр дә кагылуларны әйтүләр булмаса, кайбер бит абыстайлар карап кына әйтәләр. Энем синең белән шул нәрсә булган икән, менә син шулай дип әйтергә мөмкиннәр. Андый кешеләр бар. Аннан соң менә шундый эшкөрүчләр арасында әүриел дигән затлар бар. Алар теге без күрмәгән әйберне күреп, сизеп белеп торалар инде. Әгәр дә эшкөрүче кеше шундый әүлия дә булса, бу инде сиңа бик тә русча әйтсәк повезло. Син ыттың бу очракта. Чөнки ул кеше сиңа бик тиз арада һәм инде дөрес итеп ярдәм күрсәтергә мөмкин. Ләкин андый кешеләр әлбәттә бик күп түгел. Аннан соң социаль челтәрләрдә бер кызык видео таралган заманында Тәлгать Таҗетдин Уфа телеканалында эшкөреп йөри. Ул инде су алып, тапшыруларыгыз әйбәт булсын, рейтингларыгыз әйбәт булсын дип теләкләр теләде эшкөрә инде. Моны беренчедән теге җәмәгатьчелек аңлап бетермәде, теге ислам динендә алай су сибеп йөрү күргән юк диләр инде кайберләре һәм гомумән телеканалны мәсәлән ул кеше түгел. Җансыз әйберне эшкөреп буламы? Бу телеканалны эшкерми, бу урынны эшкерә инде. Шушында эшләгән урынны дип әйтик. Бу урын, биналар бәләкәтле булсын дип ул шулай иттереп аны йөрү максаты. Ләкин анда гаҗәпләндергән әйбер шушы эшне эшләүнең ысулы дип әйтик. Ул бит инде чашка белән, теге чәй белән шулай иттереп христианнарга ошатып эшләде ул аны. Ләкин шәригать ягыннан караганда эшкерелгән суны мәсәлән сибү ул шулай ук файдалы. Без моны теге начар ширк дип, кафирлек дип әйтә алмыйбыз. Иллә мәгәр әлбәттә менә христианнарга ошау булганга күрә инде кешеләрнең бераз ризасызлык уянды дип әйтик. Һәм күп кешенең аңламавы бу моның нәрсә икәнен. Бит күп кеше аңламый нәрсә эшләгәнен дип әйтик. Менә кай вакытта әүлияләр бар шундый. Алар да аңлашылмаган әйбер эшләп куялар. Син әйтәсең, бу яки юләр дисләр инде, я ышкынган тегесе монсы дип. Әмма чынлыкта син аңламасаң да ул дөрес эш булырга мөмкин. Шәригый яктан инде. Шуңа күрә ансы да бар аның. Монда миңа калса менә шушы аңлашылмаучылык аркасында гына килеп чыккан әйбер бу очракта. Аның эштә бернинди гаеп тә юк. Юк, монда теге бит без аны теге кафирлек дип анда я булмаса, шундый нәрсә дип әйтә алмыйбыз. Аңлашылмаучылык кына дип әйтергә мөмкин. Инде табиблар да әйтә бит, ниндидер шир белән авыртканчы, аны профилактикаласаң күпкә җайлырак диләр. Монда да менә күз тимәсен өчен, кеше сиңа сихер салмасын өчен бернинди кагыйдәләр бармы? Профилактика һәр вакыт әйбәтрәк. Монда инде шик юк. Иң беренче профилактика иманлы булу, Аллаһы Тәгаләнең кушкан бөтен әйберләрен үтәп бару. Әгәр син буларны үтәп бармасаң, бу монда профилактика турында сүз бармый. Шулай ук һәр бер очракта да үзенең дәгалары була. Була дәгалар игә кергәндә, бәдрәфкә кергәндә, мунчага кергәндә, йокларга ятканда, хатының белән якынлык кылганда да. Бөтен нәрсәдә дә бар дәгалар, үзенең дәгалары бар. Һәм күбесе шушы дәгалар бәйле шайтаннан саклану белән. Аллаһы Тәгаләдән файда сорау белән һәм шушы әйбернең зыяныннан саклауны сорау белән бәйле бу дәгалар күбесе. Шуңа күрә әлбәттә бу дәгаларны кулланып йөрсәң, инде сихер яки бозым яки башка шундый нәрсә инде күп очракта эләкмәскә мөмкин. Күп очракта дим, чөнки 100% бер гарантия юк. Аллаһы Тәгалә ризалыгы белән бөтен әйбер эшләнә. Мәсәлән, сихер да зыян китерә ди, Коръән Кәримдә әйтә, Аллаһның ризалыгы белән, Аллаһның кушуы белән дип әйтә инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә сихерләккән. Ул бит инде пәйгамбәр, иң яхшы кеше. Ләкин аңа сихерләккән дәгаларын укып йөрмәгәнгә түгел, сихернең безгә бар икәнен күрсәтер өчен. Сихернең бар икәнен һәм сихерне ничек дәваларга кирәк икәнен күрсәтер өчен аңа сихерләккән. Аңа ләккән сихер ул теге безнеке кебек үлеп ята торган түгел ул. Ул гысел алдым микән, юк микән дип оныта торган булган. Шуны оныткачты, оныта торган булгач, ул шикләнгән, миндә бер нәрсә юк микән дип. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорый, Аллаһ Тәгалә күрсәтә, сихер бар икәнен анда. Менә шулай итеп, Аллаһ Тәгаләдән сорап, Аллаһ Тәгаләгә дуа кылып, инанып, иман китереп, дәгаларны кылып йөрсәң, бу инде профилактика шушы була. Әмма кирәк чакта гына искә төшерсәң, Аллаһның кушканнарын үтәмәсәң, хәрам ашасаң, хәрам җирләрдә йөрсәң, кирәкмәгән кешеләр белән булсаң дип әйтик инде, бу очракта инде гарантия юк. Сихердән саклый торган доганы юктан. Беләсеңме?
Монда сихирдән саклауның иң яхшы бер дога бар. Бу очракта ул укыла: "А'узу би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламмати". Бу сихирдән дә саклый һәм күз тиюдән дә саклый. Шулай ук тагын бер дога бар: "А'узу би калиматиллахи таммати мин гадабихи ва гыйқабихи ва шарри гибадихи ва мин хамазати шаятини ва ай яхдурун". Мосы икенче дога, мосы инде шайтан зыяныннан һәм сихирдән укыла торган. Файдасы икесенеке дә буларның бар. Берсе күбрәк күз тигәндә, берсе инде менә сихирләр килгәндә. Шундай очрак булды. Энекәш әйтә, энекәш шалтыратты бер туган. Кыз ди, ул еракта тора инде бездән, шәһәрнең икенче ягында. Кыз ди, йокламый ди. Күзе шар кебек ачык ди, йоклый алмый ди, әллә нәрсә сөйли ди. Монда барып бәрелә, монда барып бәрелә, төн уртасы ди, нәрсә булды икән ди. Я күз тигән, я бер нәрсә булган ди. Мин ди белмим ди. Нәрсә әйтергә ди, шулай итеп, бер нәрсә эшләргә әйтәле, нишләп була ди. Иракта нәрсә эшләп булсын шулай. Инде мин әйтәм, менә шушы беренче әле әйткән доганы язып җибәрдем дә, шуны 3 тапкыр укыйм, әйтәм, истенәләр. Шуны шулай итеп эшләп кара. 3 тапкыр укыды, истенәрдем ди. 5 минут үтте микән ди, күзләрен йомып, йоклап китте ди, җирәп ди. Ягъни инанып укысаң, менә шушы догалар ярдәм итәчәк. Догаларның күп белү шарт түгел. Догаларны анда иртәдән кичкә кадәр уку шарт түгел. Догаларның шарты ихласлылык. Син аны әз белсәң дә, кыскалар гына булса да, ләкин син аны ихлас күңелдән кулланып йөр. Аллаһ Тәгалә белән элемтәне югалтма, шусы бик мөһим. Шу ихласлык булганда, аның инде догаларның ярдәме бик күп була.